Только в советской стране закреплена и завоевана свобода трудящихся. Борьба вообще-то еще не окончена. Резко! Физкультура! Вон! Он пишет рассказы, пьесы, большинство мест жизни рабочих. Соңғы Совет Камал белән бергә үткәргән чукуларында Яңайлар беләсезме? Я сезнең шәмин нәрсә уйларга тиеш инде хәзер. Кытырынганнарны һич кутылгысыз һәлакәт көтә. Тарих барыбер үзенекен итәчәк. Чын йөзләр ачылачак, кара йөзләр хөкем ителәчәк.